Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Хуш искә чыдап булмый. Калабызда күп фатирлы йортларның берсендә яшәүчеләр проблемалар белән уртаклаша. Никаких мер никто не принимает. Мы писали коллективную жалобу. Ата-бабай мирасы. Әлмәттә Казан җие исемле фильм тәкъдир ителде. Әлмәт якларында, Әлмәт тирәсендәге кешеләргә дә күрсәтәсе, белгертәсе килә. Һәм шушы традицияларны саклап калып, башкалар белән дә бүлешәсе килә. Сый хөрмәт һәм күңелле мизгелләр. Азнакайда физик мөмкинлеге чикле балалар һәм аларның әтиәннәре өчен көзге бәйрәм узды. Беренчедән, кемнәр миңа ярдәм иткән, бөтен эшмәкәрләребезгә, бөтен җитәкчеләребезгә, Марсия Зөфәр Надашлы районыбыз җитәкчесе, бик зур рәхмәтләр әйтәсе киләм. Кемнәр миңа ярдәм иткән, өстәлләр әзерләүдә үз изгелекләрегез үзегезгә кайтсын дип, бөтен әти-әниләр һәм балалар исеменә әйтәсем киләм. Әлмәт районында хуҗасыз автомобильләрне ачыклау буенча чаралар дәвам итә. Ел башыннан бирле экология һәм төзекләндерү департаменты тарафыннан шундый 49 транспорт чарасы ачыкланган. Аларның 11-е эвакуацияләнгән. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Күп кенә хуҗалар хәбәрнамә алгач үз автомобильләрен мөстәкыйль рәвештә күчерәләр. Бигрәк тә кыш якынлашу белән бу проблема кискенләшә. Ишек алларында машиналар кардан чистартуны сыйфатлы башкару өчен җитди киртә була. Һәм берничә машина кую урынын били ала. Ташланган автомобильләрне күрсәгез, аларның адреслары 88553 33 46 13 телефонына шалтыратып әйтеп була. Белгечләр аларның эвакуация өчен критерийларга туры килү-килмәвен тикшерәчәк. Әлмәттә күп фатирлы йортларның берсендә яшәүчеләр хуш ис таратучы күршегә зарлана. Йортның беренче катында 2023 елда шаурма пешерүдә махсуслашкан кафе барлыкка килгән. Инде ел дәвамында шуннан килгән ис фатирларда торучыларга комачаулый. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Үз фатирларыбызга янган ис кирү сәбәпле рәхәтләнеп яшәп булмый, диләр Ленин урамындагы 53-нче йортта яшәүчеләр. Күкрәк тутырып сулар өчен тәрәзәләрне ябарга кирәк диялар. Биредә 2023 елда җәмәгать туклануы ноктасы ачыла. Фатирларның берсендә яшәүче Әлфия Хәйретдинова сөйләвенчә, бу кафе эшли башлаганнан бирле алар көндез дә, төнлә дә фатир җиләтү өчен тәрәзәләрне ача алмыйлар. Әлфия ханым кафеда махсус вытяжка юклыкка да шулай ди. Санитария нормалары һәм кагыйдәләре буенча торак йортта урнашкан җәмәгать туклану учреждениесендә үй түбәсенә кадәр барган аерым һава суырту системасы булырга тиеш. Бу кафеда ул юк. Димәк, бөтен ис артык пар фатирларга үтеп керә. Истән кала кафедагы тавыш та йортта яшәүчеләрнең тынычлыгын боза икән. Мы задавали вопрос юристам, можно ли открывать в жилом доме шаверму, шаурму. Без юристларга торак йортта мондый биналарны ачырга мөмкинме дигән сорауны бирдек. Безгә юк, әлбәттә дип җавап бирделәр. Янгын куркынычсызлыгы нормалары һәм санпин нормалары моны тоя. Хәтта яшәүчеләрнең ризалыгы белән дә мондый бинаны аерым бинада яки ларёкта гына ачырга мөмкин. Бу шаверманы ачуга яшәүчеләрнең берсе дә ризалык бирмәде. Беркем дә бернинди чаралар күрми. Без коллектив белән шикаятьтә яздык. Никаких мер никто не принимает. Мы писали коллективную жалобу. Ачыкланганча, проблемалар моның белән генә тәмамланмый. Йорт 1963 елда файдалануга тапшырылган. Шуннан бирле подъездларда тәрәзәләр алмаштырылмаган һәм алар инде эштән чыгып бара. Яңгыр сулары җыелуы сәбәпле фундаментта җимерелә башлаган. Вот эта рама, она сломана. Ее вот так просто приложили гвоздиками, там прикрепили, чтобы она... Менә бу тәрәзә рамы сынган, аны болай гына кадак белән беркеткәннәр, төшеп китмәсен өчен беркетеп куелган. Ә болай тәрәзә юк диярлек. Ә янәшәдә җылыту турбасы уза. Тиздән кыш, минусы температура булачак, карда подъездга эләгәчәк. Минусовая температура, снег попадет, в подъезде. Я обратилась с просьбой к вам
потому что нигде не получаю ответы. Мин сезгә үтенеч белән мөрәҗәгать иттем, чөнки бер кайда да җавап ала алмыйм. Минем 7 октябрьдән ваннада җылылык юк. Идарәче компания минем үтенечләрне игътибарсыз калдыра. 2 атналык слесарь килде, карады, сезнең турбаларыгызны алыштырырга кирәк, без берни белән дә ярдәм итә алмыйбыз диде. Бөтен җавап шушы. Безгә бик зур суммалар килә. Менә нишләргә безгә? Посмотрел, он сказал, трубы гнилые, ничем помочь не можем. Весь ответ. Огромная сумма приходит на отопление. Вот что нам делать? Торак йортта җәмәгать туклануын законсыз ачу мәсьәләсе буенча без Әлмәт шәһәре үсеше департаментына мөрәҗәгать иттек. Белгечләр раславынча, алар яшәүчеләрнең мөрәҗәгатен кабул иткән һәм бу елның 17 октябрендә Татарстан Республикасы буенча кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы идарәсенең территориаль бүлегенә хат юллаган. Әлегә җавап көтәләр. Гомум йорт проблемаларына килгәндә, 3нче идарәче оешма хезмәткәрләре бер генә шишелмәгән мәсьәләгә дә ачыклык кертергә тырышмады. Киресенчә, шалтыраткач трубкаларын алмадылар, килгәч ишекләрен ачмадылар. Алса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Казан җыйы исемле фильм тәкъдир ителде. Аның авторлары Бой Хайруллин һәм кул эше татар һөнәрчелеге мәктәбенә нигез салучы Мира Рәхмәт. Казан җыйы технологиясе һәм Орча милли аяк киеме фабрикасы тарихы турында сөйләүче фильм Татнефть гранты хисабына мөмкин булган. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Креатив индустрияләр фабрикасында халык шактый. Күн мозаикасы технологиясе буенча остаханәне әлмәтлеләр кызыксынып күзәтә. Үзләре дә катнаша. Осталар үзебезнеке. Сәйлән остаханәсе хуҗабикәсе Ләйсән Газизова. Татар мөхитендә үскән Ләйсән күн мозаикасы белән чагыштырмача күптән түгел шөгыльләнә. 2022 елда Казан җыен өйрәнеп кайтып, сумкалар тегә башлый. Соңрак чүәкләр тегәргә дә өйрәнә. Казан җыйы менә шундый орнаментлар буенча шөгыльләр бик юк. Бик юк түгел, әгел юк. Һәм дә башка кешеләргә аны күрсәтәсе килә. Казанда гына түгел, безнең яктагы, менә Әлмәт якларында, Әлмәт тирәсендәге кешеләргә дә күрсәтәсе, белгертәсе килә. Һәм шушы традицияларны саклап калып, башкалар белән дә бүлешәсе килә. Казан җыйы күн эшләнмәләрне кулдан тегү технологиясе. Андый аяк киемнәре, сумка, мендер һәм җәймәләрдә җыйлар күренми дә кебек. Совет чорында бу техниканы автоматлаштырып калырга уйлап Япониядән осталар да чакыралар хәтта. Тик озак вакыт технологияны өйрәнгән белгечләр аның фәкать кул белән генә башкарып булуын танып китәргә мәҗбүр була. Юкка гына традицион Казан җыйы технологиясе Татарстан тарафыннан матди булмаган мәдәни мирас объекты буларак билгеләнеп, махсус федераль реестрга кертелми дә инде. Арча читекләре турында белмәгән кешеләре бик сирәк. Чынлыкта исә бу технологиягә 13нче гасырда ук нигез салына һәм нәкъ менә шушындый кулдан тегелгән читекләр һәм башка кул эшләнмәләре белән бөтен дөнья халкы рәхәтләнеп файдалана. Бүген әлеге технологияның тормышка кайтарга кирәге хакында документаль фильм булдыручылар безгә сөйли. Фильмны төшерү идеясе моңарчы бер-берен белмәгән ике талантлы кешене берләштерә. Бай Хайруллин һәм кул эше татар һөнәрчелеге мәктәбенә нигез салучы Мира Рәхмәт шундый уй белән янып проект булдыралар. Аны Татнефть компаниясе грантлар бәйгесенә җибәреп җиңү яулыйлар. Моннан тыш авторларны Татарстан шәһәрләрен үстерү институты да хуплый. Фильмда һөнәрчелек традицияләрен саклаучылар белән интервьюлар җыелган. Әлбәттә, картиналарның төп геройлары Орча милли аяк киеме фабрикасында эшләүче осталар. У меня была самая большая идея – это запечатлеть тех людей, которые работали на Арской фабрике, потому что им всем уже за 80 практически. И вот это наследие Арской фабрики. Иң төп идеям Орча фабрикасында эшләүчеләрне тарихка кертеп калдыру иде. Аларның буыны инде олы яшьтә. Алар китсә, без бу буыннар арасындагы элемтәне югалтырбыз кебек тоелды. Орча фабрикасының тарихы цикллы. Анда төшүләр дә, күтәрелешләр дә булган. Соңгы күтәрелеш 1973-2006 ел аралыгында. Шуннан соң фабрика ябыла. Фильмның чыгуы бик вакытлы дип саныйм, чөнки бу һөнәрчелеккә ихтыяҗ үсә башлады. Тоже спад. И вот я думаю, что наш фильм сейчас как раз очень вовремя, потому что кожаная мозаика, татарская узорная кожа, казанский шов – это все про одно. Это как раз сейчас и популяризируется. Күрсәтүдән соң креатив индустрияләр үсеше чорында халык сәнгать кәсепләрен саклау турындагы экспертлар белән дискуссияда узды. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә чираттагы премьера. Ишетү дәрәҗәсе төрле булган кешеләр Мьют спектаклен тәкъдим иттеләр. Профессионал булмаган актерларның тән бөгелешләре, ишарәләр һәм мимикасы булар барысы да кунакларга тавышсыз дөньяга чумарга һәм аны тиешенчә тоярга мөмкинлек бирде. Чараны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты.
Кергәндә кунакларны сәламләү зонасы каршы алды. Аларга соңгырау, начар ишетүче һәм ишетүче кешеләрне берләштерә торган Аулак шәһәрләр театрын тормышка ашыру турында җентекләбрәк сөйләделәр. Исегезгә төшерәбез, проект кысаларында шәһәр халкы өчен мини-лабораторияләр уздырылды. Шуларның нәтиҗәсе булып яңа Мьют спектакле тора. Проектның максаты аралашудан куркуны җиңү һәм начар ишетүче кешеләрне аңларга өйрәнү өчен иҗади мөхит булдыру. И вот уже прошел год, мы сегодня видим финальную нашу работу, мы проделали такой большой путь, потому что было очень много встреч, репетиций, мастер-классов, лекций. Мне кажется, сегодняшняя работа – это результат вот этого труда. Куелыш барышында команда төрле ишетү дәрәҗәсендәге кешеләр сүзсез генә сөйләшә аламы дип уйлый. Һәм моның иң яхшы ысулы уен дигән нәтиҗәгә килә. Спектакльнең исемен сайлауга аеруча җаваплылык белән киләләр. Мьют инглиз теленнән тәрҗемә иткәндә авазсыз дигән аңлата. Сәхнәдә катнашучылар әйләнә-тирәдәге тавышларны мьютка куеп, бер-берсе белән аралашырга һәм моны тамашачыга аңлаешлы итеп уен формасында сүзсез күрсәтергә тырышалар. Спектакль соңгырау, начар ишетүче һәм ишетүче кешеләрнең киртәсе темасын тирәнтен ача. Психологик үзенчәлекләр һәм аларның аралашуда чагылышлары, көнкүрештә нинди кыенлыклар очравы. Тамашачылар бу сорауларга җавапларны белеп, күзгә күренми торган диварны җимерү юлында беренче адым ясыйлар. Соңгыраулар дөньясында еш очрый торган ишарәләрне өйрәнүне тамашачы аеруча җылы каршы алды. Катнашучы кызлар ишарәләр белән "Гафу ит, хәлләрең ничек? Рәхмәт, аңламадым, матур һәм миңа ярдәм кирәк" сүзләрен ничек күрсәтергә икәнне аңлаттылар. Кызлар бик әйбәт уйнадылар, бик ошады. Беренче тапкыр мин шушындый спектакльдә булсам да, мин күңелгә бик кирип калды инде. Кызлар булдырдылар. Это что-то такое большое, доброе, такое теплое. И вот когда ты соприкасаешься с этим, тебе хочется больше творить, любить. Премьердан соң кунаклар Аулак театрының туган көнен билгеләп үтә алдылар. Ознакайда физик мөмкинлеге шикле балалар һәм аларның әтиәннәре өчен көзге бал бәйрәме узды. Сый хөрмәт, күңелле музыка, матур җырлар катнашучыларга бәйрәм кәеф истәде. Бу хакта Илмира Шәрифуллина сөйли. Очрашу мул табыннар артында башланып китте. Катнашучыларны район башлыгы урынбасары Роза Галиева сәламләп, физик мөмкинлеге шикле балалар һәм өлкәннәр өчен районда алып барылган эшләрне ассызыклады. Хәйрия чараларына катнашучыларга рәхмәтен җиткерде. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомерле булуыгызны теләп калабыз. Балаларыгызны бергә булып, бердән булып тәрбияләргә, инде без район җитәкчеләре сезгә һәр вакыт булышырга тырышырбыз. Чараны оештыручы, даими рәвештә хәйрия эшләре белән шөгыльләнүче Ләйлә Карамова инде 10 елдан артык Актүбә бистәсенең инвалидлар оешмасын җитәкли. Бүген без барыбызда мөмкинчелекләре чикләнгән балалар һәм әниләр һәм кунаклар да килделәр. Җыелдык менә чаңгычылар базынтысында Ознакайда көзге бал бәйрәменә. Беренчедән кемнәр миңа ярдәм иткән, бөтен эшмәкәрләребезгә, бөтен җитәкчеләребезгә, Марсия Зөфәр улына Надашлы районыбыз җитәкчесе бик зур рәхмәтләр әйтәсе килә. Кемнәр миңа ярдәм иткән өстәлләр әзерләүдә үз изгелекләрегез үзегезгә кайтсын дип бөтен әти-әниләр һәм балалар исеменә әйтәсем килә. Бүген районда 3000-нән артык мөмкинлеге чикле кеше исәптә. Алар өчен районда күп төрле чаралар оештырыла. Бүгенгесе шәһәрнең чаңгы базасында көзге бал исеме астында уза. Бүгенге матур бәйрәмгә җыелыштык. Осенний полки аталар. Барчасында рәхмәт әйтәсем килә шушындай табын әзерләгәнгә, шушындай матур җырлар җырлаганнар өчен. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Киләчәктә дә барысына да әти-әниләренә, балаларга сәламәтлек, тазалык һәм уңышлар телисем килә. Катнашучылар уйнап, биеп күңел ачтылар. Балалар да, әти-әниләр дә бик канәгать калдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Сәләмәтлек саклау милли проекты кысаларында 3-10 ноябрьдә Түбән Мактама бистәсендә күчмә диспансеризация уза. Флюорография һәм маммография өчен мобиль поликлиника һәм комплекслар иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшли. Белгечләр 2-нче шәһәр поликлиникасына беркетелгән кешеләрне Түбән Мактама промышленный урамы 1Б адресы буенча диспансеризация узарга чакыра. Диспансерлаштыруга терапевт консультациясы, конның гомуми анализы, глюкоза һәм холестерин дәрәҗәсен тикшерү, электрокардиография, флюорография һәм башка анализлар керә. Үзең белән паспорт, медицина полисы һәм СНИЛС булырга тиеш. Моннан тыш 3-нче шәһәр поликлиникасында, Үзәк район хастаханәсе поликлиникасында һәм Әлмәт район ара күп профильле хастаханәсендә диспансеризация узарга мөмкин. Авыруны дәвалауга караганда кисәтү һәр вакыт яхшырак ди белгечләр. Үзегезне саклагыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.